Mısı bizim eksportnay. Koya alıp gidesiz. Bulara neymi? Ayırlar başı. Bir kalar tegevinde evetler, bir kalar tegev tıglaytıp, bulaytıp, pasavaytıp, namsa уже bizimki transit. Европадан 3-нче ел эшлим. Италияга беребез. Россияда Мәскәүгә беребез, шуннан Курскига беребез. Алар да алар, мен дәрт тегүчеләр алар, куртка тегүчеләр аларга да беребез. Хәзер Козмамы, үрдәк маман фабрикадан алып кайтабыз. Моның белән чирләрне майлар. Шан центрафуга салып, отжимайтабыз, шекатабыз менә шампунны су салып, шекатабыз да. Монда мамага җыелып тора. Монда мамага җыелып тора машина. Тапшырып турабыз башта. Аннары пристав айтабыз машина менә. Быел ничек уңыш ничек булыр микән? Быел белмим ничек чәчкәсендә утыра инде, но как урыс әйтмәсе, завязка будет хорошо, завязка не будет, не знаю. Цветы живые. Ничә төп дилегез әле айлабы? 3 гектар. 3 гектар. 2000, юк. 3000 юк, олдашам. 2850 төп. 2800. 2800. Ничә төрле сорт монда? 3 төрле сорт. Менә сорт брусницында килә. Менә былтыр тере калган агачлар маша моторлы үстләрне аппак булып торалар. Сорт брусницаны, сорт маяк и сорт щедрая. 3 төрле сорт. Чәчәкләр әле ачылып кына киләләр. Раномерны ачмыйлар, менә ачылып кына, менә койсыбыз ачылып кына килә. Койсыбыз ничек. Менә көннәр елы булса инде Куртуда килер инде бөтенсен. Ну баш Алла кулында. Теге балкытлары килә бит инде. Аларны үтермәс өчен хәзер агуламыйбыз. Али ярамый. Менә чәчкә үзе биткәннән соң тагы бер мәртәбә мед белән обрабатывать итәбез, аннары уже корарбыз инде. Кайсы чия төре тәмлерәк айлабы?